Оқтанышның туған яқ музейында ауыл хуҗалыгын социаль өлкәне үстерүгә ныгытуга зур өлеш керткен күренекле шәхес Әхмәт Ясәви Хөсәйновның тууына 100 ел тулы уңайыннан искә алу кичәсе узды. Кичә барышында Әхмәт Ясәви Хөсәйновның тормыш һәм данлыклы хезмәт юлы йомгагы сүтелде. Аның исеме район тарихына алтын хәрефләр белән язылган. 47 еллык хезмәт стажлы җитәкченең 29 елы колхоз рәисе булып эшләүгә туры килә. Ул колхозчыларның тырышлыгын, хуҗалыкның икътисадын үстерү, социаль йөзен үзгәртүгә юнәлтә. Председатель һәр яңалыкны тиз отып, үз җирлегендә тормышка ашыра. Әхмәт Ясәви Хөсәйн улы кайда гына эшләмәсен, үзенең гаделлеге белән хөрмәт казана. Эшләгән кешене бик хөрмәт итәдер инде. Үзенең эшләгән эшләрен, механизаторларын, терекчеләрен бик хөрмәт итте. Аларны һәр вакытта да хөкүмәт бүләкләренә тәкъдим итеп, каягына шәһәрдә ул шундый мөхтәрәм кеше булды инде. Кансага килеп текре ул ике адым атлай дигән страда өстәл артына килеп тә утыра. Ничек җиңел юл? Шул чаклы гәүдәне ничек сиңел җиткәндер. Кызлар кая дигән булыр иде. Аннан без чыгып, солдаттар кебек сберна басып торабыз инде. Ясәви Хөсәйнов җитәкчеләр арасыннан беренчеләрдән булып Татарстан Югары Советы депутаты, район һәм авыл советы депутаты итеп сайлана. Аның югары хезмәт күрсәткечләре Октябрь революциясе, хезмәт Кызыл байрагы ордены белән бәяләнә. Шулай ук Татарстанның от казанган зоотехник дигән мактаулы исем бирелә. Ул вакытта авыр чорда тәрбияләгән кешеләр, авырлыкны сизгән кешеләр, халыкка якынчаклар, халыкка ярдәмче була. Мине койната баракса кеше баракса, әйбәт кеше дип плазма китерәм. Минем өчен, безнең өчен әйбәт булды һәр вакытта да. Композитор Сара Садыйкова шагыйрь Мостафа Ногман белән урнаштырылган дуслык нәтиҗәсендә шушы төбәккә аталган мәңге үлмәс җидегән чишмә, онытылмасам нишләрмен кебек матур җырлар туа. Әхмәт Ясәви Хөсәйновның образы Мөхәммәд Мәхдиев әсәрләрендә дә мәңгеләштерелә. Чыннан да элекке җитәкчеләр бар эшләгәндә уйлап карасам булсын дип, менә күрсәтәсең. Гадел булганнар бар. Гадел булганнар, кеше җанлы булганнар, халык җанлы булганнар. Һәр районның олуг шәхесләре бар. Әхмәт Ясәви Хөсәйнов да шундый легендар шәхесләрнең берсе. Ләлә Зайнуллина, Алмазия Хаҗиева, Марат Сарахов Татарстан яңалыклары өчен махсус Октаныш районыннан.